Якупов Айрат, синең 5 асылың. Кеше өчен иң әвәле намус дигән. Намусыңны сатып итмә. Табыш дигән. Байлык өчен илен көнен саткан кеше ике дөнья эчендә ул явыз дигән. Икенче иң кыйммәтлесе акыл дигән. Акылсызда тәүфик ягы такыр дигән. Акылсызда намус та юк, иман да юк. Ялганга ант итеп барын сатыр дигән. Өченче иң кыйммәтлесе әдәп дигән. Әдәп көчле мәхәббәткә сәбәп дигән. Әдәпсездә намус та юк, иман да юк. Кеше исеме күтәрүе гаҗәп дигән. Дүртенче иң кыйммәтлесе күңел дигән. Күңеле бозык кеше түгел дигән. Бозыкларга җир өстеннән асты яхшы. Яшәмәдә үлеп җиргә күмел дигән. Бишенче иң кыйммәтлесе сабыр дигән. Сабыр кеше зур бәхетләр табыр дигән. Бердә юкка ачуланып дөнья бозу. Бер кайгыдан икенчегә салыр дигән.